Жон Кисеккейім спектаклінің Камал театр сәхнәсендә қойыла башлағынан быйыл 25 жыл тулды. Шул уңайдан камалчылар спектакль алдыннан Жон Кисеккейімнің ұзын ғөмірлі болуының серләре белән уртаклашты. Театрның баш режиссеры Фәрит Бикчәнтәев Уфадагы гастрольләр вакытында спектакльгә Мостай Кәримнең бик моңсу әсәр дип бәя биргәнен искәртсә, театрның бритмейстеры Сәлимә Әминова хореограф буларак Жон Кисеккейимне үзенең беренче җитди эше дип атады. 1995 елны әлеге әсәрне Туфан Миңнуллин Марсель Салимҗановның эксперименталь курсын тәмамлаучылар өчен махсус яза. Biz Радик Бариев белән үзек эшләгәнек Нақый абый сәнбәтенең Кырлай җегетенә. Ул бик үзенчәлекле бер матур үзек иде. Шундый сихри шүрәлеләр турында. Фәрит абый шуның белән кызыгып китте дә, Туфан абыйга шундый тәкъдим ясады. Кырлай егетен безнең курс белән генә куеп булмый. Менә яңа пьеса булса, безнең курска багышлап инде шундый пьеса дип Фәрит абый. Шуңа күрә ул Кырлай егетеннән чыккан, Нақый абый сәнбәттән чыккан, Туфан абыйның да Нақый абый сәнбәттән чыккан. Пьесаны укып чыккач, шигән укыгач ки үзе туганда килеп чыга инде менә. Монда мен шатмын, что менә бу спектакль шундый узын гомерле булды. Аның минчә җырлар менә кешеләр даже отдельный концертларда җырлар, бу спектакль җырларына.